Әйдә җырлыйк әле. Яңа гасыр каналында халкыбызның яраткан тапшыруы җырлыйк әле. Әйдәгез дуслар бергәләп. Җырлыйк әле. Сауларыбыз, хөрмәтле дуслар, әлбәттә җырлыйбыз. Аларны да түгел, рәхәтләнеп, ял итәбез, бәйрәм итәбез бүген. Чөнки бүген бездә бәйрәм, бүген бездә Җырлыйк әле. Әссәламу алейкум, җырның сөюче татар халкы. Бездән сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Хөрмәтле дуслар, һәр елның әниләр көнен билгеләп үтү матур бер гадәткә әйләнеп бара. Шул уңайдан бүген бездә кунакта 15 ел дәвамында уздырыла торган Нечкәбил конкурсында җиңеп чыккан гүзәл затлар, мөхтәрәм әниләр. Алга табабыз әлеге фестивальнең эшчәнлеге, максаты турында якыннанрак танышып китербез, әмма дә ләкин хәзер әйдәгез әле көчле алкышлар белән тапшыруыбызның төп уенчыларын сәламлик. Беренче уенчыбыз Рания Нәбиуллина, Апас районы инглиз теле укытучысы. Рания Нәбиуллина. Икенче уенчыбыз Райхана Степанова, Кукмарадан тәрбияче. Өченче уенчыбыз Татарстанның атказанган артисты Диләрә Мирабаева, Алабуга мәдәният һәм сәнгать киллияте мөгаллиме. Менә берсеннән берсе шибәр әниләребез бездә кунакта. Алыгына да түгел, милләтебезнең иң булган, иң уңган, иң талантлы кызлары бүген бездә. Инде тапшыруның нәтиҗәсен тоясыздыр, никадәрлек шәп буласын. Без аларга тапшыру барышында әлбәттә тукталырбыз. Ә хәзергә аларга җан атырга килгән якыннарын, туганнарын сәламлик әле. Шулай ук әлеге Нечкәбил фестиваленең җиңүчеләре дә бар безнең җанатарлар арасында. Менә рәхмәт сезгә. Ерак араларны якын итеп килүчеләргә зур рәхмәт. Җырга күчкәнче, тапшыруыбызны башлаганчы әлеге фестиваль турында якыннанрак таныштыру өчен сүзне Диләрә Мирабаевага бирәбез. Әлеге проектның алып баручысы һәм инде Нечкәбил фестиваленең 2012 елгы җиңүчесе Диләрә Мирабаева. Нәкъ шулай. Якты йөзле, тәмле телле синән кәем, әткәемә тугры юлдаш син бит үзең дә, балалары бик бәхетле булса гына, бар әниләр бит бәхетледер җир йөзендә, әни сүзе канатында Нечкәбилнең, бар дөньяга нурлар чәчеп иңли галәм, безгә яшәү бүләк иткән әниләрнең, тормышлары торсын һәр чак бәйрәмнәрдән, безгә яшәү бүләк иткән әниләрнең, тормышлары торсын һәр чак бәйрәмнәрдән. Диләрәбезнең парлак мизгел вакыты башланып китте. Менә шушы бәйгеләр уздырганда мин искә төшерәм менә шушы күренешне, ул да булса Нечкәбил гимнын җырлау. Һәм дә инде мин бу җырны бик күп еллар зур сәхнәдән Нечкәбил бәйрәмнәрендә яратып башкарам. Инде 15 ел дәвамында Нечкәбил конкурсында 700ләп артык гаилә катнашты. Нечкәбил ул борынгы гадәтләрне, халык кәсепләрен, гореф гадәтләрне дәвам итү һәм искә алу. Зур рәхмәт. Нечкәбил фестиваленең төп максаты ул да булса, шушындый матур гаиләләр күбрәк булсын. Нечкәбил шушындый катнашучылары да күбрәк булсын. Шулай бит. Ой. Инде дуслар, безнең уенчыларыбыз әзер, җанатарлар, җан атып утыралар, музыкантлар шулай ук урыннарында. Әйдәгез әле бергәләп, рәхәтләнеп үзебезчә җырлыйк әле. Җырлыйбыз, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион, музыкаль уен 3 бәйгедән тора. Һәр бәйгедә безнең 3 бирем. Биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл алачак. Димәк, инде уенның һәр өлешендә
30 бал алу мөмкинчелеге булачак. Беренче өлеш безнең тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый безгә татар халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Төгәл исеме исегездә калдырыгыз. Җавапның әзер икәнлеген инде без өстәлдәге музыка уен кораллары ярдәмендә белдерәбез. Әйдәгез, кулга алып карыйк, кыюлыгыгызны тикшереп карыйк, уйнарга сәләтегезне тикшерик әле. Аха. Раняпа буламы? Була. Була. Авыррак туры килде бугай сезгә, әйбит. Уен коралларын яныгызда тотыгыз, яма аннар җитешмәдем диярлек булмасын. Алина әйткәнчә, төгәл җавап бирмәгән уенчы үз йөришен югалта, димәк, сезнең йөришегез көндәшегезгә күчәчәк, шуңа күрә яхшы итеп уйлап җавап бирегез. Уйнарга әзермесез? Әзер. Ох! Аллага тапшырып, беренче өлешебезне башлыйбыз. Тыңла әле. Тыңла әле, бу Көй нинди җыр була. Игътибар белән тыңлыйбыз. Беренче көй. Безгә карыйбыз. Бик җиңел җыр. Ага. Диләрә. Азга гына соңга калдың Диләрә. Рәйхана ханым өлгерде. Толы түгел. Толы, әлбәттә, хөрмәтле дуслар. Рәйхана ханым үзенең лаеклы 10 балын ала. Шулай дәвам итәргә язсын һәр берегезгә дә. Тәбриклибез. Рәхәтләнәбез бүген, хөрмәтле дуслар. Нишкә билделәр, җырга моңга сусаганнар, күрәм, ай сусаганнар. Инде уйнарга да дәртләрен күрсәтерләр дип өмет итәм. Әйдәгез икенче көйне тыңлыйбыз. Ага. Күрәсезме, сез җырлыйсыз, Диләрә отып ала. Сез җырлыйсыз, Диләрә җавап бирә һәм төгәл җавабы? Умырзая. Безнең җырлый галенең тугры тамашачылары инде бер нотадан ук белеп алдылар. Ай-ай. Диләрәгә 10 бал тәбриклибез, котлыйбыз. Umar
тапшыруыбызда шундый дәртле җырлар, моңлы җырлар да яңгырар. Рәхәтләнәбез, сихәтләнәбез һәм алга таба дәвам итәбез. Өченче көй. Ашыкма, бары тик төгәл җавап бирү кирәк. Сез бит Әкрен кирәк. Җырлап кара. Суда балык. Суда балык йөзәдерләр. исеме кирәк. Төгәләү. Исеме кирәк шул. Төгәл исем әле яңгырамады, төгәл Әкрен җавап кирәк. Суда яңгырамады. балык. Юк. Дөрес түгел дип кабул итәм. Авыл исеме белән Балык бәйле. җыры хәзер. Эх, шул исемнәрне. Әйтмибез җанатарлар. Кәвәл авылы. Кәвәл авылы ки, әфәрин, дуслар, әфәрин. Жаннарга җылы йөгерде. Суда балык йөзәдерләр, су салкынын сизәдер, шул сизәдер. Авылыбызда бер матур бар, үзәгемне үзәдер, шул үзәдер. Әкрен кирәк, ипләк кирәк, ишетергә сандугар сайрауларын. Әкрен кирәк, ипләк кирәк, ишетергә сандугар Менә шулай, әкрен генә, ипләп кенә без беренче өлешнең азагына да килеп җиттек. Әле шунсы сөендерә җырларны җырлыйбыз һәм шушында җанатарлар арасында килгән нәни кунакларыбыз, кичкенә генә кызларыбыз барлык җырларның сүзләрен белеп, әниләренә карап, рәхәтләнеп, моңланып утыралар. Татар сәнгатенең киләчәкләре булуына сөенәм, һичшиксез Балалар сөенәм. әтияни күзгесе диләр бит. Менә күреп торабыз инде, әтияниләр нинди уңган булган кешеләр. Шушы сәнгать җыр, моңда тәрбия алып үсәләр әлеге балалар. Татар телен өйрәнеп үсәләр, Аллага шөкер. Ә безнең инде парлак мизгел вакыты, хөрмәтле дуслар, беренче уенчыбызга килеп җитте. Яңа гасыр каналы һәр уенчыга үзенең җырлау осталыгы аша бөтен татар дөньясына күренү мөмкинлеге бирә һәм без аны йолдызлы мизгел, парлак мизгел дип атадык. Инде Рания ханым турында сөйләр өчен сүзне Рания ханымның сәнгатенә мөкиббән гашыйк затка Гөлфизә ханыма бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле кишләр. Минем исемем Гөлфизә. Нешкәбил 2013 елгы җиңүчеләрнең берсе. Рания ханым турында мин бик күп сөйләп китә алам. Рания Апас районыннан килгән җырчыбыз, укытучыбыз, инглиз теле укытучысы. Ул үзенең тынгысыз икәнлеге, тынгысыз җанлы булуы белән аерылып тора башкалардан. Ул сәнгатькә гашыйк, аның куллары алтын. Ул менә дигән гаилә хуҗасы дип әйтергә кирәк. Аның кызлары Рузия белән Адилә монда утыралар. Кызларның инде яшькенә булуларына карамастан үз эшләре бар. Алар туй аксессуарлары эшлиләр. Адилә минем студентым, Казан технология дизайн көллияте студенты, модельер дизайнер. Ул үзе дә татар кызы конкурсында сөйкемле кыз номинациясенә ия булган кыз. Куллары алтын, йөрәкләре алтын. Менә шушы Нишкәбил конкурсының җиңүчесе буларак 2010 елгы җиңүчесе Рания бик күп еллар менә безнең Нишкәбилләребез белән бергә бөтен чараларда катнашып килә. Менә шундый акыллы уңган баянчы, җырчы Рания булыр. Ой, рәхмәт. Гөлфизә апа шулай кызыксындырып, кичкенә генә кытыклап куйды. Хәзер инде Рания ханымны тыңлыйсы гына килеп тора. Әмма дә ләкин без әле сезнең бәхетегезне санап карыячакбыз. Хәзер экранга төрле музыка уен кораллары чыгачак. Ә сез инде шуның берсен сайлап алып безгә әйтергә тиеш буласыз. Аккордеон или тальян? Тальян гармон, Тальян тальян. Тальян гармон. Бу җавапмы? Әйе. Тальян гармон диде. Ашыйга дизин харышын. 20 бал. Әфәрин, әфәрин. Күрдегезме?
Инде бәхет елмайды сезгә. Üsteldeki garmon birmegen iyi. Mındağısı birdi. Buldurdu. Барлык мизгел Урман уртасында аландағы ялгыз балан әнкәйемне искә төшерде Аның табит язмышлары кайгылары сагышлары Айшы шушы балан шикелле Әнкәйемне күргән сыман баланнарга карап торам аңлыйсызмы мине баланнар Күреп кайгы мен газаплар үстергәннәр безне алар Хәзер инде ялгыз калганнар Күреп кайгы мен газаплар үстергәннәр безне алар Хәзер инде ялгыз калганнар Күз яшьләрен сөртә безне сагынып көтә яшәүләре җиңел дисеңме Гомер буя көткән әнкәм кичерәгән кичер алсам мин үземдә балан шикелле Айшы татлы күз яшьләре, күе балан телгәчләре, керфегеңдә тулып калганнар. Әнкәйемне күргән сыман, баланнарга карап торам, аңлагычы мине баланнар. Әнкәйемне күргән сыман баланнарга карап торам аңлагычы мине баланнар Аңлагычы мине баланнар Әле уйлап торам, Нишкәбил фестивалендә катнашып җиңү өчен бар яктан да уңган, булган, бик оста булу кирәк. Ә менә инде Рания ханымның мин әлеге җырны башкаруы өчен генә дә беренче урынны бирер идем. Килешәсезме, дуслар? Афәрин. Барлык нечкәлекләрен тыеп җырлады ул. Сезнең каршыда ике бала әнисе. Нечкәбил конкурсының җиңүчесе Рания Нәбиуллина. Апас районы кызы. Рәхмәт сезгә. Ә без инде, дуслар, шушы алкышлар белән уйныбызның икенче өлешенә күчәбез. Әлеге өлештә безнең төп уенчылар инде тыңларга түгел, яхшылап уйларга тиеш булалар. Ни өчен дигәндә? Чөнки экранга аерым бер җырдан сүз тезмә биреләчәк. Ә сез бу сүз тезмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Бу өлештә безнең җырларның сүзләрен яхшы белү кирәк. Ә без инде икенче өлешебезне башлыйбыз. Уйла әле, бу сүзләр кайсы җырда? Уйлыйбыз, карыйбыз, тиз генә исемен әйтеп бирәбез. Юк әле дигән сүз тезмә. Юк әле. Әлеге сүздән генә җавап бирүче булмас. Шуңа күрә алга таба чык әле. Юк әле җавап юк әле. Юк әле. Диләрә,
Яклый мине, хәзер. Саклый мине. Әнкәмнең дугалары. Әнкәмнең дугалары. Афәрин. Нәкъ шулай. Хактан да шул җыр булды бу. Лаеклы 10 балл. Шулай, хөрмәтле дуслар, әнкәйләребез дугаларын безгә укып торсалар, юлларыбыз да хәерле булыр, тормышыбыз да җиңел булыр. Рәхмәт әниләребезгә. Шушындый матур сүзләр белән без икенче сорауны карыйбыз һәм җавап бирәбез. Бергә җырлыйк. Алга таба шигәле. Икәү бергә җырлыйк. Җанатарлар Диләрә инде куркытып аңлап та куя. алдылар, шулар да Диләрә дә белеп алды. Хәзер. Җанатарлар. Әнием, хәзер. Уйла, вакыт бирәбез. Кәбергә җырлыйк. Җырлыйм әнием турында. Дөрес. Хөрмәтле дуслар, нидер мөгъҗиза бу. Икенче өлеш бу менән Диләрәнеке була бугай. Менә сүзләр ягыннан үзенең булдыклылыгын Диләрә тагын бер хат исбатлый. Афәрин, афәрин. Кем өчендер Нәтиҗәдә аның 40 балл. Менә шулай безнең икенче өлешебез гомумән әниләргә багышланган дип әйтәсе килә. алга таба барабыз. Өченче сорау. Әнкәй белән. Әнкәй белән без биш бала. Ага, Рания ханым, ниһаят. Ниһаять, гармон тавышлары ишетелде. Мин сезнең өчен бик борчыла идем инде. Төгәл җавап көтәм.
Дәлсене. Әнкәй. Әнкәй, біз 5 бала үстік, әнкәй белән тик үсмәдік иркәк шақта. Нәқта шулай тігі жауабы үшін 10 бал үстібіз. Нәтижеде 30 бал. Шулай. Икенче өлешебезне матур иттереп кенә тәмамладык. Һәм көтеп алынган парлак мизгел вакыты икенче уенчыбызга Райхана ханыма килеп җитте. Хисләнә үзенең йолдызлы мизгелендә онытып җибәргән Райхана ханым. Райхана ханым турында сөйләр өчен сүзне аның сеңлесенә бирәсе килә. Алсу Рәхимит. Райхана Сахап кызы гүзәл табигатьле, эшчән, моңлы Күкмара районының Кәшимер авылыннан. 28 ел гомерен балалар бакчасына багышлый, үзенең эшен бик ярата. Һәм дә инде менә 2017 елда Нечкәбил бәйгесенең финалына чыгып, игелекле Нечкәбил номинациясендә җиңү яулады. Шуннан тыш, Райхана апабыз, безнең бик уңган хуҗабикәбез, аның өенә килеп керсәң, анда нинди генә маллар юк, сыеры, аты, нинди генә кош-кортлар юк. Инде бергә менә шушы кичкенә генә мини фермаларны алар үзенең гаиләсе белән, балалары белән 3 бала анасы ул алып баралар. Инде аңар киләчәктә уңышлар телибез, без аны бик хөрмәт итәбез, яратабыз. Күкмара районының ул иң үрнәк гаиләсе. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт Алсу. Бик зур рәхмәт Алсу. Чынчылап сокландыргыч ханым. Хәзер сезнең бәхетегезне, сыныйбыз, игътибарыгызны экранга юнәлтегез әле. Безнең балалар алмашынып тора. Скрипка. Скрипка. Динә безне сайладылар. Сүзсез. 20 бал. Афарин. Нәтиҗә сезгә үзенең 20 балын җибәрә. Нәтиҗәдә 30 бал. Тәбриклибез, котлыйбыз. Шатлыклы мизгел. Парлак мизгел. Әйләндем дә кул селтәдем, озакка куен нарыга. Кайчан әле кире кайтам, туганнар авылыма. Сау булыгыз куеннар, әтиәни туганнар. Алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар. Сау булыгыз куеннар, әтиәни туганнар. Алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар. Китмәс идем сезнең яннан, әтиәни туганнар. Язмышыма юлларымны алдан язып куйганнар. Сау булыгыз куеннар, әтиәни туганнар.
жырлаған жырлар. Yıllar bik tez ötediyle, ışan almayayım min ona. Öteyindi şulay yıllar, sizning bilen bo'lganға. Sağ bo'ling'iz apayimlar, etiyeni tuğanlar. Oldida gitsin uchrashuvlar, birga jırlagan jırlar. Sağ bo'ling'iz apayimlar, etiyeni tuğanlar. Oldida gitsin uchrashuvlar, birga jırlagan jırlar. Oldida gitsin uchrashuvlar, birga jırlagan jırlar. Бик зур рәхмәт сезгә, Райхана ханым. Шушы җырыгыз белән безнең тапшырыгны тагын да ямьләндереп җибәрдегез, дәртләндереп җибәрдегез. Рәхмәт сезгә. Кукмара районыннан Райхана Степановна, сезнең көчле алкышларыгыз, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Ләкин саубуллашырга бер дә ашыкмагыз, алда әле безнең 3нче өлеш. Һәм бу өлештә безнең төп уенчылар видео сорауга җавап эзлиләр. Әлеге видео сюжетларны әзерләргә ярдәм иткән һәр кешегә без чиксез зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бу язмаларда алар бер нинди әзерлексез, таныш булмаган җырны җырларга тырышачаклар. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Исеме кирәк инде. Шул исемне. Уеннарны югалтмыйча, зиһеннәрне чуалтмыйча, 3нче өлешебезне башлыйбыз. Игътибар белән карыйбыз беренче видео язма. Егер тавышлар ишетелә. Рания ханым, әйтегез әле җавап җырлап карагыз башта. Dağlarda uçtu alı yavlığım İsmi Yürek Йөрәк сире дөрес. Афәрин, афәрин. Рания апа әлбәттә белә, чөнки Апас районыннан чыккан композитор Сара Садыкова көйе бит бу, шулай бит. Белмәскә мөмкин түгел. Милләтебезнең горурлыгы Сарапаның Әйе. җырларын белергә кирәк. Безнең Рания ханымның әлеге 40 балл. Менә шулай.
Үзләрне моңландырганнары өчен, дәртләндергәннәре өчен инструменталь музыкаль ансамблебезгә рәхмәтләребезне җиткерергә алкышларыбыз аша. Кириллов Николай, Марсель Шамсетдинов, Дина Закирова, Нәҗип абый Бәдретдинов. Менә шулай. Икенче видео язманы карарга әзермесез? Карыйбыз. Ничек шушыннан аңлап алып булды? Юк, әйдә иркәм алып барам. Шул түгелме? Юк шул. Эх, Диләрә. Дәвам итәбез. Аха. Нәрсәдер әйтмәкче иде инде ул сиңа. Ай, бамыт яр минеклей, аңлырар лайыклып, икик мәне акта, ядәкләремне, ялайды, әй азирақтан, имиңа. Булдымы ни шулай? Әйдәгез безнең Рания ханым. Алар әйтмиләр, Миңа Айыракта. Төгәл җавап әле яңгырамады, әмма дә ләкин Исеме? җыр дөрес, дуслар. Төгәл җавап. шиңгән чәчкәләр. Шиңгән чәчәкләр, нәкъ шулай. Әлеге халык телендә йөргән исеме шиңгән чәчәкләр, дөрес исеме чәчәкләр уяныр дип атала икән әлеге җырның. Менә шулай, хөрмәт дуслар, төгәл җавабы өчен без әлбәттә Рания ханыма 10 балл истибез, нәтиҗәдә 50 балл. Yaz günlerine ulu yemizde, bakışlar kaydı, singiken yoktan, serimlerini onlar eğmiler, mina yıraktan, serimlerini onlar eğmiler, mina yıraktan, mina yıraktan. Şevket çeşmeler, ağaçlarım, ay köprülerim, sinen güç geçler, sürgen ümitler, kalır yollardan, sine kur geçler, sürgen ümitler, kalır yollardan, sine kur geçler, sine kur geçler. Барлык студиябыз нурланып, урыннарыннан сикереп торып җырлардай булдылар. Чөнки җыры шундый бик дулкынландыргыч, матур, шулай бит. Әлеге урында авторларга тагын бер хат янәдән зур рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Ринат Муслимов, Рим Хасанов. Зур рәхмәт сезгә җырлык әле тапшыруыннан ялкынлы кайнар сәламнәр. Инде җәмәгать тапшыруыбызның соңгы соравы килеп тә җитте. Нәйтнәсе аккыш нәннәренәт какса да нәннәренә. Ага, Рәйхана ханым. Аерылмас түгел. Аерылмагыз, нәкъ тә шулай. Кайчагында үзләренең җавапларына үзләре дә шаккатып куялар безнең уенчыларыбыз. Рәйхана ханыма 10 балл өстәлә һәм нәтиҗәдә аның 40 балл. Su boyunda yalnız atmış ayrılığın kanatları, kanatlarını ayıran ayrılığa sakları.
өчен дигәндә безнең әле Диләрәбезнең бәхет мизгеле бар һәм аның белән якыннанрак танышып китәсе бар. Сүзне әнисенә бирәбез, хөрмәт дуслар. Әнисе бүген бездә кунакта. Алкышлар кирәктер. Гөлчәчәк ханым. Диләрә бүген бик бәхетле, аның өчен әнисе Җаната һәм кызлары, якыннары. Иң беренче чиратта гүзәл затларыбызны, мулаем хатын-кызларыбызны, чибәркәйләребезне шушы зур бәйрәм белән, әниләр бәйрәме белән тәбрик итәсем килә. Чын мәгънәсендә аларга исәнлек, саулык, гаиләләребез матур булсын, тату булсын һәм бердәм булсыннар. Борынгыдан моңлы көйләр җырлый. Халкым минем үзеп үзәкне, саклап киләбез гаиләбездә нәзакәтле, гүзәл бизәкне. Бу шигырьнең сүзләре менә инде гилдә безнең гаиләбезгә туры килә дип уйлыйм. Бүгенгесе көндә кызым Диләрә турында берничә сүз әйтеп китәсем килә. Кызым Диләрәбез гаиләбезнең якты йолдызы, гүзәле, чибәркәе. Мәктәптә укыганда җыр һәм бию түгәрәкләренә йөреп, бик күп конкурсларда катнашып, иң лаеклы урыннарны алып, беренче урыннарда бара. Хәзерге вакытта кызым Диләрә Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятендә укытучы булып эшли. Һәм шулай ук Алабуга җыр һәм бию ансамблен җитәкли. Мин кызым белән шәхсән бик горурланам. Ул күп кырлы талант иясе, җырчы да, биюче дә, алып баручы. Бүген инде без барлык гаиләбез белән, нечкәбилләр белән һәм инде тормыш иптәше Рөстәм бүгенге гаиләдә катнаша. Һәм инде кызы Сабина, апасы Энҗе, һәм инде Энҗе кызымның кызлары, ике кызлары катнаша. Диләрә кызым үзе дә әни, алар инде Рөстәм белән ике бала тәрбияләп үстерәләр. Һәм үз чиратында шушы җырларыбызны, моңнарыбызны дәвам итеп, Диләрә кызым да әтисенең җырларын халыкка җиткерә. Менә бүгенге бәйрәмгә багышланган Нечкәбил гимнның көен дә әтисе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, композитор Владимир Мироваев язган. Инде ничә еллар шушы Нечкәбил конкурсы да шушы матур гимн белән тәмамлана. Диләрәгә зур уңышлар, иҗади уңышлар һәм бүгенге бәйгедә дә ак юллар телисем килә. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт, Гөлчәчәк апа. Бик матур итеп, кызыклы итеп, үзегезнең яраткан кызыгыз белән таныштырдыгыз. Ничек, Диләрә, бәхетеңне сынайбызмы? Балалар алмашынып тора. Шулай шул. Мин менә бу инструментны алыр идем, саксофонны. Саксофон. Ая. Барабанный дробь. Карыйбыз. 20 бал. 60 бал. Parlak mizgel. Солмәкәй минем кайтуымны көтәсендер һәр көн сагынып. Язлар җитсен инде җирләр кипсен, кайтырмын мин кыштай калганып. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәннәр, син бит безнең өчен бер генә. Еллар үтәр менә бүгенгедәй, сакланырсың безнең күңелдә. Без кайтырбыз әнкәй тик көткәннәр, син бит безнең өчен бер генә. Еллар
Рәхмәт безгә. Диләрә Мирабаева. Бик зур рәхмәт сиңа, Диләрә. Диләрәне без дә бик яхшы беләбез. Диләрә нинди генә эшкә тотынса да җиренә җиткереп эшли торган кыз, бик моңлы тавыш иясе. Аллаһ Тәгалә аңа барлык сәләтләрне дә биргән. Күп кырлы талант иясе ул безнең. Диләрәне күпме генә мактасаң да аз булыр. Инде аның ни кадәрлек уңган булганлыгын тасвирлаучы исеме бар. Ул Татарстанның атказанган артисты. Инде киләчәктә халык артистларын да алырга насыйп булсын дип кенә телибез сиңа. Рәхмәт. Уеныбызга төп нәтиҗәләр ясап китәбез, хөрмәтле дуслар. Рания Набиуллина 50 балл иясе. Тәбриклибез. Райхана Степанова 40 балл. Диләрә Мирабаева 60 балл иясе. Һәм инде тапшыруыбызның җиңүчесе дә Диләрә Мирабаева. Татар җырын югары зәвык белән башкарып милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән мактау дипломы белән бүләклибез. Рәхмәт сиңа, Диләрә. Тагын бер кат котлыйбыз. Әлеге диплом сине илһамландырсын. Тагын матур итеп иҗат итәргә сиңа. Иң яхшы бүләк ул китап, хөрмәтле дуслар. Дамир абый Гарифуллинның «Күңелем серләре» дигән шигырьләр җыентыгын сезгә бүләк итәбез истәлеккә. Һәр уенчыга дип тә истәрим әле мин. Сарман күчтәнәче. Үзегезнең репертуарыгызны тагын да байытырга, тагын да күп җырлар өйрәнеп килеп, катнашып, җиңү яуларга дигән теләктә тапшырабыз әлеге бүләкләребезне. Шулай да, хөрмәтле дуслар, бүгенге җыр бәйрәме тапшыруыбыз азагына якынлашты. Бүген без сезне Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов ярдәме белән оештырылган нечкәбил конкурсы җиңүчеләре белән таныштырдык. Кунакларыбыз үз эшләренең осталары гына түгел, үрнәк әниләр дә. Мөмкинлектән файдаланып, барлык әниләрне үзебезнең иҗат төркеме исеменнән котлыйсыбыз килә. Исәнлек, саулык телибез. Һәм матур итеп саубуллашабыз сезнең белән. Рәхмәт. Җырлап яшә, хөрмәтле дуслар, киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.